2021 ел республика үшін уңышлы булдымы? Кайсы тармакларда алга китеш бар, кимнәр үз максатына ирешә алмады. Бүгенге тапшыруда ел нәтиҗәләрен ясыйбыз. Эфирда Таяну ноктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне инде барыгызда белә. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмисез икән, кызыл төскә басасыз. Килешсәгез яшел тимәгә менә аркайлы фәнде кебек, һәм инде ак нейтралитет билгесе. Башта менә һәр тармакта, һәр өлкәдә ниндирәк нәтиҗәләр булды дигән традицион сорау бирәс килә. Рафик әфәнде, менә 2021 ел безнең республика өчен сезнең эшчәнлек буенча дип әйтик, нәрсәләр белән истә калды? Менә безнең эшчәнлек буенча беренче чиратта киләсе елга 22 елда 1100 еллыкны билгеләп үтү буенча Россия күләмендә карар кабул ителде. Шуннан да бик мөһим, чөнки менә Россия президенты тарафыннан бу проектны кабул итү, аны хуплауы инде бу менә Идел буенда иң беренче булып инде Болгар дәүләте, ул инде ислам динен кабул ителгән дәүләт булганлыгын Россия тарафыннан тану һәм шуңа күрә дә менә ул чарага әзерлек бара, киләсе ел инде ул масштаблы рәвештә узар дип уйлыйбыз. Аннан тыш менә ниндирәк эшчәнлекләр алып барырга булды? Без әле аның турында аерым сөйләшербез, шулай инде аерым тапшырулар да булды. Менә шул ук дин өлкәсендә булсын, сәясәт өлкәсендә сез нәрсәләрне билгеләп үтәр идегез? Әлбәттә, бул 21 елны инде бар яктан да икътисади, сәясәт ягыннан да уңышлы ел дип әйтеп булмас иде. Ул шул коронавирус белән дә бәйле, коронавирус инде икътисадка бик зур югалтулар китерер дигән фаразлар да булган иде. Аның да позитив ягы булды. Ул инде икътисад бөтенләй җимерелеп төшмәде. Һәм гомумән Татарстанда да, Россиядә дә, бөтен дөньяда да ул уңай дип күрсәтергә мөмкин. Һәм шуңа күрә киләсе елга инде уңышлар булыр дип өметләнәбез. Сәясәткә килгәндә, бирдә дә инде ниндә дә булса, менә Татарстан өчен бик зур үзгәрешләр булды дип әйтү булмас иде. Менә кабул ителгән ул Клиши законында әйтергә мөмкин, бирдә вертикаль оештыруның нәтиҗәсе ул безнең өчен нәрсә булыр? Икътисадта инде әлбәттә менә шулай ук Сибур компаниясының менә Татарстан икътисасына кирип килүе, ул безнең бюджет оештыру өчен нинди моментлар алып килер, инде ул уңай яклары булырмы? Чөнки ул оешмалар безнең өчен алар бик мөһим иде бит, инде социаль программаларны хәл итү өчен, республиканың бюджетын формалаштыру өчен алга таба ул ничек булыр? Шуңа күрә быел проблемалар күбрәк булды дип әйтергә. Хәйлә әфәнде, алайда менә Татарстан күләмендә дип әйттек, федераль күләмдә дип әйттек, Татарстан барыбер ара-тирә шаулап алды. Менә сез ничек уйлыйсыз? Безне ишетәләрме? Һаман да шундый ук мөнәсәбәтме, әллә федераль яктан Татарстанга карата мөнәсәбәт үзгәрә барамы? Юк, безне ишетмиләр. Менә бу Клишес-Крашенинников законы, ну, публичный власть турында инде, гаммәви хакимият. Закон проектына безнең Дәүләт Советы 100% каршы төште. Һәм Дәүләт Думасы депутатлары да бездән сайланган, күбесе аңа каршы булды. Икенче укылышта әлбәттә күбесе дип әйтеп булмый, бер чама инде. Теге Мәскәүдән чыган депутатлар алар әлбәттә яклады бу законны. Мин чыгышта ясадым Дәүләт Советында. Монда бит хикмәт әлбәттә символик мәгънә турында уйласак, безнең тормыш бик күп очракта символлардан тора. Ул бит президент дип атау, республиканың җитәкчесен, безнең 90-нчы еллардан, ул безнең традициядә хәзер безнең ниндер милли бер рухыбызга да туры килә. Менә аны юкка чыгар, әйтәләр, нәрсәне аңлата? Ник бу кадәр сез борчыласыз? Нигә аңа каршы чыгасыз? Әгәр ул бер нәрсәдән аңлатмаса, нигә аңа кайта-кайта менә битәргә кирәк президент атамасын, битәргә кирәк дип алар үзләре. Менә ул бит 10-нчы еллардан бирле бара. Шуңа күрә димәк ул нәрсәдер аңлата, бик зур нәрсәне аңлата. Ул безнең менә теге вакытта суверенитет турында декларация кабул иткән, азатлыкка омтылган көннәрне искә төшереп тора. Ләкин тагын да куркынычрагы дип уйлыйм мин андагы матдәләрнең менә шушы безнең теге көч куллану министрлыкларына түгел, менә сәламәтлек саклау, мәгариф, мәдәният министрларын һәм хәтта аларның урынбасарларында билгеләү. Ул инде мондый вертикальнең ул әлбәттә де факто аны барыбер
расыйлар инде шул профильле министрлыклар Мәскәүдәге. Ләкин турдан туры билгеләү хукукы ул совет вакытында да булмаган, аннан соң инде сүз дә юк. Шуңа күрә ниндидер клерк, мәсәлән, Россия Федерациясе президент администрациясеннән билгеләргә мөмкин бездәге ронометр инде. Бу бит инде бернинди демократик кысаларга туры килми. Шуңа күрә әлбәттә безнең теге иҗтимагый халәтебез 21 елда шактый авырайды һәм әлбәттә бу безнең чигенүнең дәвам итүе. Иqtisat мәсьәләсенә тукталып, Гөлзар әфәнде, шуннан да күпләрне иqtisатта борчый. Менә 2021 елда иqtisadi яктан аңлашыла, пандемияга бәйләргә була инде күп төрле шикләүләргә, ләкин тулаем чагыштырганда ниндирәк хәлдә булды Татарстан? Гомумән безнең иqtisad бит инде ул Россия күләмендә бәйләнгән, бит бөтен төбәкләрдә дәгән иqtisadның торышы, әмма дә ләкин кайбер үзгәрешләр бар. Татарстан буенча алганда ул уңай нәтиҗә бирде 2020 елда, чөнки тулаем эчке продукцияның күләме 3,2 триллион күләмендә булырга тиеш дип фаразлана. Ел ахырына хәтлек инде бу 3,8% тәшкил итә узган белән чагыштырганда. Әгәр дә эчке тулаем продукцияның күләме 3-4% тәшкил итсә, бу инде иqtisadның әзме күпме җанлана башлана дигән сүзе. Шул вакытта кайсы бер тармакларда, ничек дип әйтим инде, тискәре нәтиҗәләр дә бар. Мәсәлән, быел бит инде безнең яз һәм җәй айларында корылык булды. Шуның нәтиҗәсендә агросәнәгать комплексында без үсемлекчелек буенча мәсәлән 43 миллиард сумга кимрәк продукция җитештердек. Югалтулар зур димәк. Шул вакытта әле терлекчелек теге үсеш әзме күпме бирә, 1,5% алып 3%га кадәр. Бу әле безнең элеккеге, ничек дип әйтим, алдагы елларда топланган теге терлек азгы мәсьәләсе буенча да инде әзрәк ни бар. Әмма дә ләкин корылык булу нәтиҗәсендә безнең яшәүчеләрнең уңышлары, андасын бәрәнгән уңышы, бертөкләрнең уңышлары әз булды. Ул хуҗалык нинди роль алып тора безнең турында алга таба сөйләшәбез. Динар, эшмәкәрләр ниндирәк кыйнлыклар кичерде бу очракта? Шул ук ярдәм булдымы инде 2 ел дәвамында күпләр өметләнеп торган иде бу ярдәмгә. Алга китеш бармы? Мин әйтәләм үзебезнең яктан гына. Безгә үзебезгә ярдәм бирәбез диделәр. Без нидер отчетностьлар, нидер запрослар ясадык. Ярдәм анда ул яктан булмады. Кыйнлыкларга килгәндә, менә бу елдан без кыйнлыклар бик күрдек бит инде ул рост цен на материалы, безнең ключевой ставка үсте, ипотека үсте бит инде. Эшчеләр югалды диемсең. Тагын нидер шул ук эшчеләр не только кул белән эшләр эшчеләр, офиста эшләр эшчеләр белән дә бик проблема хәзерге көндә. Шуңа шундый кыйнлыклар булды, без аның белән ничектер справляться итәбез диемсең. Ләкин бөтенсендә инде моны йөреп чыга алмыйдыр шуннан да. Проблема әле хәзер бит әле шул QR-кодлар белән дә чикләүләр керттеләр. Менә моны әйтеп китәс килә мин бу эш буенча. Кем живой рынокта эшли, ул когда контракты юк, нидер ограничениялар юк, шул QR-кодлар, кафеларга эшләргә бирмиләр бит нишләп бит. Алар эшләде акчаны быел. Бик әйбәт эшләде диемсең. Кемнәрнең нидер контрактлар, ограничениялар алар югалтты. Алар безнең өлкәгә килгәндә, безнең үзебезнең эшкә килгәндә дә мондый хәлләр булды инде. 50 на 50 в общем. Эльдар әфәнде, без инде ел дәвамында һәр вакыт шушы тел мәсьәләсе, милләт мәсьәләсеннән ераклашмадык. Чөнки халык саны исәпкә алуны да инде без онытмыйбыз. Менә бу юнәлештә ниндирәк фикерләр калды, ниндирәк сабаклар алдык без. Чөнки күп кенә шул белгечләр әйтүенчә дип әйтим, безнең студиягә килгән кунаклар әйтүенчә дә бу милләтне күтәрү һәм үзеңнең инде татар булуын тану эшен элегрәк башларга кирәк иде дигән фикер туа. Сез килешәсезме моның белән? Беләсезме, менә мин пандемия турында сүз башлангач, мин шул турда әйтәсем килә. Чынлап та ул күп кенә өлкәләргә үзенең начар йогынтысын эшләгән шир инде ул. Һәммә безнең дә дусларыбыз, туганнарыбыз да теге дөньяга китеп барган очраклар шактый. Әмма ләкин менә китап сәүдәсенә килгәндә, бу пандемия безнең интернет аша китап сатып алу санын 3 мәртәбә арттырды. Һәм безнең сайтка кирип, аудио китапларыбызны тыңлаучылар саны 4 мәртәбә артты. Бу инде
пандемия вакытында кешенең буш вакыты да булганга күрәдер бәлки. Әмма шунысы шатландыра, элек безнең китап кибетләреннән күбрәк сатып алучылар булса, хәзер инде интернет аша заказ белән сатып алучылар күбәйде. Китап укучылар артты дип әйтеп буламы монда? Димәк, тегендә кимесә, монда артты. Димәк, безнең китапларыбызга ихтыяҗ бар һәм безнең халкыбыз китаплы халык һәм ул укый торган халык. Кәгазь китапларны алучылар кимедәй булып чыга инде. Кәгазь китапларны алучылар юк, кимемәде. Заказлар интернет аша заказлар интернетка күчте. Ләкин бушлык начар күренеште. Гомуми сан артты. Китап сәүдәсе гомуми саны да артты. Бу милләт соравын алай булгач Рөстәмгә күчерик инде. Менә бу халык саны. Милләт соравында, менә бүгенге көндә Россия күләмендә дә югары оешмаларда да төрле менә президент тарафыннан турында законнар кабул ителә. Без һәрберебез үз урынында, үз эш урынындамы, өендәме татар телен, безнең телебезне, ана телебезне яклап, аны тагын да үстерү юнәлешендә булган кадәр һәм тырышкан кадәр бүтән көчебезне куярга тиешбез. Бер нинди законнарга, кануннарга карамыйча, үз гаиләләребездә балаларыбызны татар телендә тәрбияләп, татар шәхесе итеп үстерергә тиешбез. Һәм шул вакытта китаплы халык булырга тиешбез. Шул вакытта безгә беркем куркыныч түгел, безнең киләчәгебез үмитле булачак. Килешәсеңме Рөстәм бу фикергә? Чыннан да килешәм. Нәкъ шул ук сүзне Илдар Камилевичнең миндә дәвам итә алам. Нәкъ менә безнең журналларда да шушы пандемия күрсәткече буларак инде заказларны заманча маркетплейслардан сатып алу бик күп артты. Башка форматларга онлайн тормышка күчә барады инде. Бу инде димәк безнең татар журналистикасына, татар китап сәүдәсенә дә, гомумән татар мөхитенә дә заманча алымнар килеп керде дигән сүз инде. Бу инде яхшы дип әйтергә мөмкин, күптән көтелгән дә алымнар иде. Инде гомумән алганда туган телләр елы һәм халыклар бердәмлеге елы ул инде безнең язучыларның, матбугат вәкилләренең турыдан-туры эшчәнлегенә кагыла. Чыннан да менә әйтик, халыклар бердәмлеге елы дигәндә менә җан исәп, мин бу ел зур вакыйга дип исәплим. Һәм инде турыдан-туры Россия төбәкләрендә, әйтик, Башкортстанда 5 тапкыр булып, Әстерханда, Кырымда һәм башка төбәкләрдә буларак инде булып, җан исәпнең проблемалары белән һәм үзебезнең татар тормышы белән якыннан танышырга насыйп булды кабаттан. Һәм инде дөресен әйткәндә, монда безнең проблемаларыбыз күп булды. Менә нинди проблемалар, фикерен онытма, бу хакта без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыру елга нәтиҗәләре ясау бара. Рөстәм әйтә башлаган инде менә проблемаларны чыгарып салды дип. Беренчедән аның инде уңай ягы безнең әле Россия төбәкләрендә, бигрәк тә Башкортстанда татар теле яши, татар халкыбыз бар, татарча аралашалар, балалар да укый. Димәк, безнең инде теге һәр вакыттагыча икенче милләт булып торабыз, күп санлы. Әмма дә ләкин шул ук һәр төбәктә, әйтик, Әстерханда ногай проблемасы, Башкортстанда инде диалектлар проблемасы килеп чыгып тора. Менә бу РКЛ әйтә башлады бит, федераль үзәктән безнең шикләүләр бара дип. Менә шушы усулларда төрле төбәкләрдә дә бара. Шуңа күрә безнең инде бу инде бер чигенүләребезне безнең Татарстанда менә бу комиссия оештырып инде төрле тармакларда шушы татар мөхитен үзебездә булдырырга, тулыландырырга тырыштык. Менә бу яктан да 2021 ел үзенчәлекле булды. Рәкәй әфәнде, менә ниндидер уңай моментлар булдымы? Чыннан да менә біз ниндидер уңышка ирештек, нәкъ әлеге тармакта, бәлки көтелмәгәнрәк уңышлар да булмый калмагандыр бит инде 2021 елда. Рәкәй Язучылар союзы рәисе булып билгеләнде. Уже уңыш. Ансы инде уңышмы әле аны вакыт әйтер. Чөнки гомумән язучының бит аның эше иҗат инде ул дөресен әйткәндә. Без менә күпмедер дәрәҗәдә әдәбият чиновниклары, без язучылар берлеген җитәклибез икән. Димәк, без язучыга иҗат атмосферасы тудырырга тиеш. Аңа нидер мораль һәм рухи яктан һәм матди яктан да ярдәм итәргә тиеш. Үзгәрешләр бармы бу тармакта, бу өлкәдә дип әйтик? Шуңа күрә язучының уңышы аның әлбәттә менә кәгазь дип әйтмәм, ноутбукмы бергә-бер калганда. Әле дә аны уңыш дип әйтеп буламы? Мәсәлән, китап уңышлы дип үзе уйлый язучы, укучыга уңышсызлык булып тоелырга мөмкин. Гомумән менә әйткән бит, Фолкнер булса кирәк, һәр язган әсәр ул уңышсызлык ди. Чөнки язучы камил әсәр язарга омтыла, ләкин ул бөтенләй 100% үзенең хыялына ирешми. Инде язучылар берлегенең эшчәнлегенә килгәндә, мартта булды безнең Корылтай съезд. Хәзер инде күпмедер нәтиҗәләр ясарга
мөмкиндер минем мактанышым, менә мин аны теге үземнең программада да сөйләгән идем. Әдәби тәрҗемәләр үзәге мәркәзе төзү. Моны безнең президенттар хуплап каршы алды. Үзебез тәрҗемә шул бик катмарлы эш. Мәшәкатьле һәм талант сорый торган. Иҗат кебек. Ләкин безне менә хуплагач, республика җитәкчелеге без инде менә тотындык тәрҗемә итәргә. Беренче безнең антология, 21 гасырда язылган хикәяләрнең антологиясе рус теленә тәрҗемә ителә бүгенге көндә. Төрек теленә тәрҗемә ителеп бетте. Төркиядә бастырга җыенабыз, нәшр итәргә. Ул шигайсы иде инде. Ләкин Төркиядә шул кадәр икътисади анда битни хәзер. Торгынлык коллапс. Шуңа күрә кичектерелде биразга. Ихтияҗ бармы иң мөһиме бу китапларга шул ук? Бу ихтияҗ безнең бит максат нәрсәдә безнең? Безнең татар әдәбиятын бүтән халыкларга күрсәтү. Ни өчен кирәк ул дип сорарга мөмкин син мәсәлән башка бер кемдер. Әдәбият ул милләтнең торышын, яшәешен күрсәтә торган өлкә. Без бик күп халыкларны, хәтта күптән югалган халыкларны да әдәбият аша беләбез. Шуңа күрә без әлбәттә югалырга җыенмыйбыз, ләкин хәзерге бүгенге безнең яшәешебез, татар халкы кем ул? Нинди хыяллар белән яши? Аның яшәү рәвеше нинди? Шуңа күрә бүтән халыкларга мин кызыктыр дип уйлыйм. Чөнки менә безнең Amazon нәшриятында мәсәлән күптән түгел Америка Кушма Штатларының төп офисы, ләкин ул инглиз телендәге сөйләшә торган бүтән илләрдә аның филиаллары бар. Хәтерем ялгышмаса 16 илдә. Һәм безгә дә шул юл буенча барырга кирәк. Менә анда безнең Аяз Гәрәҗевнең Ягез бер дога романы чыкты. Һәм иң гыйбрәтлесе ул төрек теленнән инглиз теленә тәрҗемә ителгән. Нинди үзгәрешләр дә бар. Сәясәт турында менә Рафик әфәнде, шуннан да ниндирәк үзгәрешләр көтәргә? Без монда сез инде кыскача гына тезислар белән генә аңлатып киттегез. Татарстанның сәясәтен менә тулаем алганда ел дәвамында ничек бәяләр идегез? Менә иң мөһиме Дәүләт Советының бу Клишес законына бердәм каршы чыгып, инде фикерне әйтүләре ул мөһим булды. Шуннан да үзебезнең позицияны әйттек, аның нәтиҗәсе ничек буласы ул билгеле дине, ләкин барбер Дәүләт Советының позициясе бик мөһим. Чөнки бердә бит сүз аерым закон турында гына бармый. Бердә бүген сүз Россиядә менә федератив принципларны саклап калу турында бара. Чөнки ул президент менә тамасы да ул бит инде Россия конституциясендә турыдан-тур язылган, һәрбер төбәк үзе билгели ала дип. Шуңа күрә ул менә конституция нормаларына бузу инде дөресен генә әйткәндә. Ул законда шул ук бузу принципларына нигезләнгән. Бердә менә бу позицияны ачык әйтеп әйтеп. Россия Федерациясының конституциясын алар үзләре юк санга сукмыйлар дигән сүз. Бу зур шаулап алган моменттыр инде быелгы сәяси өлкәдә дип әйтик, һәм Татарстан белән Россияны чагыштырганда. Алга таба әлбәттә инде булса да монда фаразлар ясау шактый авыр дип уйлыйм инде, чөнки менә ул вертикаль оештыру бер нәрсә, әмма ләкин вертикальның эффектив эшләп китү бөтенләй икенче әйбер. Чөнки Россия инде ул федератив дәүләт. Һәм шуңа күрә бүген нинди дә булса, инде бүтән Мәскәүгә күзенә генә карап тора торган. Ләкин бу закон менә ул гамәлгә президент имзалады бит инде, гамәлгә керде һәм авыз тутырып, хәзер Россия федерация дип әйтергә ничектер тел бармый. Документаль яктан да. Һәм әлбәттә фаразлау ул шуннан да кыен фаразлау, ләкин фаразламыйча да булмый. Әгәр мондый темпта барса, димәк аны әйттеләр бит, Володин үзе турдан-тур әйтте. Ул милли республикалар һәм гомумән нигә Россия иминлегенә инде куркыныч яны дигән мәгънәдә. Димәк, аларның максаты минемчә милли республикаларны да юкка чыгару. Икътисад өлкәсендә менә монда фаразлар ясау авыр диделәр. Юзер әфәнде, икътисад өлкәсендә ясап буламы фаразлар? Икътисад өлкәсендә читвәйтем менә без бит инде узган тапшырулар, алдагы тапшыруларда быел башланды сөйләшкән, әгәр инфляциянең күләмен 4,5% дәрәҗәсендә тотарбыз дип кызганыч каршы бу барып чыкмады. Бүгенге көндә инфляциянең күләме 7,5-нан артып китте процентына, бит шуңа күрә Үзәк банкта бит инде теге ставка рефинансирования дигән бит шуны күтәрде 8,5%-ка.
Бу әлбәттә инде үзәк банк ул бит инде безнең үзәк регулятор дип әйтәбез. Аның фаразлары буенча киләсе елда дагы менә бу инфляция дәвам итер дип уйлыйм мин, чөнки менә бу бәяләр күтәрелүе беренче чираттан теге халык күпләп куллана торган азык-төлек товарларына һәм көндәлектә бик киң кулланыла торган товарларга инфляция 11-13%-тан артып китте уртача алганда, бер елга исәпләгәндә. Шуңа күрә кайбер тармакларда бу үсеш булган. Классларны аермаспыз шул бой һәм инде бик теге начар финанс халәттә булучылар арасындагы киртәләр тагында зураймасмы монда? Менә без инде әйтәбез бит теге аз киремле гаиләләр, аннан соң теге хөкүмәт тарафыннан яклануга мохтаҗ булган кешеләр, пенсионерлар дип әйтәбез бит. Әйбет. Менә бер карасаң, пенсияның күләме хәзергесе көндә 15 меңнән артып киткән. 15 мең якынча 300 сум икән, 15 мең 400 сумны тәшкил итә. Менә шул теге инфляцияны чигерсәң, ул реаль теге сатып алу күләме, менә шушы акчаның 99%-ка калган. Бу нәрсә аңлата инде? Пенсионерларның яшәү дәрәҗәсе 1%-ка кимегән дигән сүз узган белән чагыштырганда. Икенчедән әйтәләр, менә безнең хезмәт хаклары үсте диләр. Әйбәт, сентябрь аена ул 45,300 сум или 400 сум икән тәшкил итә инде. Елга исәпләсә 43 мең республика буенча. 2016 елдан инфляциянең җыелып килгән күләме 45% тәшкил иткән. Хезмәт хакы инде шул чорда 55%-ка күтәрелгән диләр. Менә шуны аерма табалар дагы реаль хезмәт хакы 10%-ка артты диләр. Мин моның белән бик килешеп бетмәс идем. Чөнки уртача хезмәт хакын санауның методикасы дөрес түгел, әйбәт. Анасын һәрбер коллективта хәзер коллектив килешүләрен төзү бара бит инде. Анда күрсәтелгән җитәкченең хезмәт хакы теге массовый профессия дип әйтгәндә хезмәт хакыннан 8 тапкыр артык булырга мөмкин. Менә шуларны бергә кушалар дагы уртача хезмәт хакын китереп чыгаралар. Мин үз гомеремдә 45 меңне әле бер ставкага алганым юк. Менә эшмәкәрләр шуннан да сезнең дә язмышны беләс килә, фаразлар бармы киләсе елга? Ләкин сез шулай ук инде фаразлар ясарга ашыкмыйсызмы? Нәрсәгәдер өметләргә буламы? Уңай фаразлар була, уңай. Якка фармацевтика, менә аптекаларның кереме артыр дип уйлыйм. Онлайн тормышка күчү шулай аларга үтәрәк кирәктер, әйбәт. Менә уңай нәрсә булды? Финанс пирамидаларын төзүчеләргә уңай шартлар туды. Әйттеләр бит әле пандемия аркасында теге кешенең вакыты күбәйде дип. Үзәк банк әйтүенчә 146 финанс пирамидасы теркәлгән 2021 елда. Бу 1,5 тапкырга артыграк. Шуларның 87-се үз эшчәнлекләрен интернет проектлар аркылы алып барганнар. Янәсе бу криптовалютага сез акчаларыгызны тыгыз, без криптовалюталар унаштырабыз дагы, акчаларыгызны 2-3 артырып кайтарабыз дип алдап. Хамалар барысы да ябылды. Ахыр чиктә, менә сезнең юнәлештә дә нәрсәләр буласы. Безнең юнәлештә дә шулай ук инде көтәбез нидер спад диемсең, чөнки шул ук зарплаталар безнең артырмый булдыра алмыйбыз. Апкиталар безнең сотрудникларны диемсең, мәскүлләр күбенчә апкиталар бер статистиканы әйтеп китәм, интересно может булар кешегә. Допустим, миндә программистлар 110 мең, аны алып киттеләр Мәскәүгә 300 меңгә. Именно шундый проблемалар безнең кругом хәзер. Элек бухгалтерия, помощник бухгалтерга объявление куядыр, безнең целый список янда. Хәзер куябыз, юк кеше нормальный сөйләшә торган, аңлый торган дигәндәй уйлый торган кешеләр юк. Шуңа тагын инфляция әйтеп киткәнчә менә ул дальше артыр дип уйлыйбыз, инде төшер дип уйламыйбыз. Бизнеска килгәндә себестоимость безнең шулай арта бит инде, кая материал үсеп бара. Әле көндә шуңа без әзерләнәбез, в общем, аблай экономика или шул продукциялар мазарлар артыр һәм орта инде улай кимегәндә бик безнең компанияларга кыенрак булыр. Иҗат вәкилләренә нәрсәгә өметләнергә шулай киләсе? Иҗат вәкиле, мин монда инде матбугат вәкиле буларак әйткәндә, безнең инде киләсе елның ничек буласын бүгеннән әйтергә мөмкин. Киләсе елда укучыларыбызның күп икәнен беләбез. Әйтик, менә шушы соңгы бер елда әйтик комиссия ярдәме белән безнең әдәби журналларның, республика журналларының тиражы бик каты нык артты. Әйтик, мәсәлән, Казан журналы киләсе елга шул 8 меңнән бераз артыграк чыгачак. Бу инде Россия күләмендә алганда да бик зур сан. Һәм инде тагын 22нче ел безнең өчен аеруча мөһим әдәбият өчен һәм матбугат өчен Казанларына төп әдәби журналыбызга 100 ел була. Май аенда. Бу безнең бердән бер журнал,
элеккеге Советлар Союзы илләрендә дә, Россиядә дә 1922 елдан алып өзлексез рәвештә чыккан. Хәтта сугыш вакытында да аны самолетлар белән сазлыклы кырыйларга төшерә торган булганнар, татар сугышларына илтә торган булганнар. Бер генә журналда туктамыйча шулай 100 ел дәвамында чыгу белән мактана алмыйм. Моны белән котлыйбыз без сезне. Нәтиҗәләр ясап әйтсәк, Илдар әфәнде, менә 21 елда алган сабакларны билгеләүдә сезнең өчен нәрсә таяк ноктасы булып тора? Менә без әйткән булабыз, теге 6-7% инфляция ел дәвамында була дип. Менә ул санга берничек тә сыешып булмый шул. Кызганычка каршы, менә 21 ел дәвамында картонга бәяләр 65%-ка артты. Гади газет кагазына, офсет кагазга 30%-ка артты. 6-7% инфляция бит инде ул бәяләр арту дигән сүз. Каян алып ул теге нәрсәләр саны алгандыр ул 6-7%. Әмма ләкин менә китап бастыру, китап чыгару эшчәнлегендә, хәтта газета журналлар эшчәнлегендә әлегә ярый, Аллага шөкер, безнең хөкүмәтебез булыша, субсидиялар биреп тора. Менә безнең комиссия төзелде, татар телен саклау комиссиясе. Һәм безнең спонсорлар ярдәмендә 6-7% инфляция, мин бу саннарны менә китап өлкәсендә аны туры китереп булмый. Ышанып табылмый. Дөрестән дә 2021 елда сынаулар күп булды. Киләсе елга авырлыклар кимрәк булып, республикабыз ким дигәндә үсештә булсын дигән теләктә саулашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.